Татария ана һәйкәленең арткы өлеше юкка чыгуын беренче булып биредән үтеп баручылар күреп алам. Сын Әлмәтнең Сабан туй мәйданына илткән юлда урнашкан Александр Хөсәенов бүген моннан машинада узган. Какая-то память все-таки негативную уж. Бу шәһәрнең төп истәлекле урыны, аны бит без төземәгән, ничек куллары күтәрелгән икән, аңламассың. Рәсми чыганакларда һәйкәл Татария исеме белән теркәлгән, Әлмәт халкы исә аны үзенчә Татария ана дип йөртә. Сынны ТАССР оешуның 75 елгына багышлап урнаштыралар. Милли киемдәге ана образы аша автор Татарстанның уңдырышлы җирләрен, тырыш халкын һәм кунакчыллыгын сурәтләгән. Беренчел фаразлар буенча сынны тимер сатып, акча эшләргә теләүчеләр сүткән. Әлеге һәйкәл бакыр белән тышланган була. Хәзер аның 1 килограммы 500 сум тора ди җитештерүчеләр. Мое мнение, что реализация... Минемчә, аны урлаган шәһәрдә үк тапшырмаслар. Караклар я башка шәһәргә киткән, я әлегә качып тора дип уйлыйм. Либо затаились. Һәйкәл урнашкан урын хокук сакчылары тарафыннан сакланмаган, әмма монда видеокамералар урнаштырылган була. Аның язмаларын хәзер полиция хезмәткәрләре карап, җинаять кылучыларны ачыклый. Китерелгән зыян күләме дә билгеләнә. По факту кражи деталей скульптуры. Татария ана һәйкәленең бер өлешен урлау буенча җинаятьче кузгату мәсьәләсе карала. Ул Россия җинаять кодексының 158-нче караклык маддәсе буенча ачылырга мөмкин. Республика район шәһәрләрендә вандаллык очраклары еш күзәтелә. Узган атында хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә бу мәсьәләгә Рөстәм Миңнеханов аерым тукталды һәм 5 районга тәнкыйть белдерде. Биектау, Югары Ослан, Лениногорск, Чирмешән, Питрәчтә парк һәм скверларда урнаштырылган җиһазларны бузганнар. Дворы, парки – это вот новый образ жизни. Мы хотим изменить, сделать нашу жизнь более комфортной. И на самом деле она реально, она уже есть. Но если мы не будем беречь наше имущество, если там трактор зашел, все эти скамейки посносил, ну, алай булмый бит инде. Мөһим һәйкәлләрнең берсенә 2021 елда Зәйдә дә зыян салганнар иде. Андагы хәрбигә багышланган 6 метрлы сын 10 минут эчендә янып бетә. Шул ук елның ахырында яшүсмерләр Ярчалыдагы Ватан ана мемориалы каршындагы мәңгелек утны сүндерә. Әлмәттәге һәйкәлне исә балалар сүткән дип әйтеп булмый. Мондый кырын эшне башкаручыларга закон буенча 2 елга кадәр ирекләреннән мәхрүм итү каралган. Рүзәл Шарипов, Яңа гасыр каналы.